Аңлап алгансыздыр, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Без бүген профессиональ музыкантлар гаиләсендә кунакта. Бер-берсенең моң тулы йөрәкләренә җыр булып килеп кергән Раушания һәм Илфат Шаиховларның уртак тормыш җырлары нинди бормалар аша үтә икән? Монысын бергәләп гаилә учагы тапшыруында барларбыз. Саулармысыз? Хәерле көн. Хәерле көн. Сезне дулкынланып кеттек. Аллага тапшырдык. Ике йөрәкнең уртак тормыш җыры башланганчы, һәрберсенең үз сукмагы, үз юлы булуы табигый. Әмма шушы сукмакларның берләшүенә насыйп бер сәбәп кирәк. Шаиховлар өчен ул сәбәп Уфа каласы. Бик күп укучылары өчен шундый сагынулы мәхәббәт белән бәйле Уфа сәнгать училищесы. Раушания, кайсы як кызы син? Үзең турында сөйлә безгә. Нинди гаиләдә үстең? Мин Сибай кызы, әнием архитектор, әтием карьерда эшләде, хәзерләр пенсияда. Шулай гади генә гаиләдә үстем. Гади генә гаилә булса да, менә музыкага тартылгансың бит әле. Музыкага килү ничек булды? Минем ике туган апаларым музыкаль мәктәбенә киттеләр дә, мин дә кызыгып шунда йөрергә риза булдым. Аннан ошап китте инде. Аннан укшап китте. Илфат белән ничек таныштыгыз? Илфат белән без бергә Уфа сәнгать училищесында укыдык. Мин беренче курска кердем, ул өченче курста укыды. Шунда бергә общагада аралашып йөргән идек. 6 ел йөрдек тә, шуннан әнием дә әйтте, сез өйләнәсезме, или йөрисезме? Шуннан өйләндек. Кемнең кемгә күзе төште икән? Ну, гадәттәгечә, башта җигет кешенеке күзе төшәдер инде. Киресенчә түгелме соң? Юк, киресенчә алмады. Мин аны теге шаяртып әйтәм инде. Мин ул вакытта 2 метрлы озын җигет идем, шуңа күрә ул минең ортан җигер дип шаяртып әйтәм инде. Юк инде, иң беренче мин аны күреп алдым да, шулай итеп әйтәм, ага, булай, әйтәм, шибәренә кызыкай, аразын холык-якларын карый башладым бит инде. Әзерләү әйтәм, нинди ризыклар әзерләй белә, ниләр ана шуларны итеп. Мин аны бер ай йөргәннән соң инде үземә әйткәнем, әйтәм, "Все, бу минем хатын бала" дип. Билгеләп куйган. Билгеләп куйган идем. Амин дигән сәгатькә туры килгән. Аллаһ Тәгаләнең амин дигән чагына туры килгәндер. Менә ул вакытта сынап карадым дисең, халыкларын да карадым дисең, үзгәрдеме халкы менә шушы еллар эчендә? Яши холык үзгәрмәде ул холык. Ул менә наоборот, ул минекен ала, мин аныкын алам, анышлай бер нигә киләсең инде ул. Уйлар, фикерләр уже бер була. Уртак бер ноктага киләсең. Шулай ая. Тормышта нинди кеше ул Илфат? Тормышта Илфат шаян. Тыныч, балаларны ярата, балалар әтине куркмайдар, мине әнине куркалар. Но ашуын шығарсаң, тиз кызып китә, әмма җылы сүзне ярата, шунан тиз генә җайланып була аны. Тормышта кем кемгә юл куя? Күпчелек юлны мин куярга тырышамдыр. Куясың микән юк? Куябыз. Үпкәләткән чакларың буламы, Раушания? Буладыр инде, төрле чаклары була. Без бит адәм балалары, теге без фәрештәләр түгел. Шуңа күрә. Әмма беләсеңме, менә мин бу сүзне әйтсәм, менә булай эшләсәм, минем җанашым миңа үпкәли инде дип уйлаган вакытың бармы? Менә шу нәрсәдер бер кирелек эшләп куйганчы. Адәм баласы бит башта эшли, анасын гына уйлый. Шуңа күрә, но мин үзем теге учты тобери торган, нитә торган түгел. Без анда әз генә аңлашмаулыклар булса, безнең тешин барлыгында теге Аллага шөкер инде, субханалла, теге талашкан иткән юк безнең. Барыбер фикергә киләбез. Теге әз генә аңлашмаулык булса да, без аны тиз генә җайлап куябыз. Кичәге студентларның гаилә тормышы иң тәүдә үк шулай җайлы гына көйләнмәгән билгеле.
бәхәсләшкән, нәрсәнедер аңлап бетермәгән чаклары да була. Әкрен-әкрен үзебезнең әти-әниләрнең тормышына карап, бер-беребезнең йөрәк җырын ишетергә өйрәндек ди Раушания. Яшь гаиләгә һәр яклап терәк булырга омтыла газизләре. Оныкларга күз кылак булырга да өлгерәләр. Минем әнием, Илфатның әнием дә килде, пока мин шу заочныйда булдым. Ул мин сессияга киткәндә ул килде, ул Әмирде карады. Шуңа Әмир дә Илфатның әнисен ул җырлый бит, и ул үсте, моңда ишетте, шул юлдан китте дә музыкаль юл. Әмир, энекәшләргә, сеңелкәшләргә, менә сиңа энекәш тә юрап куйдым. Яш уйныйсыңмы шулай? Көн сайын уйныйм инде. Мин бит үзем музыка буенча укыйм. Менә шуңа көн сайын репетировать итәм шулай торып. Тыңлыйлармы соң үзе? Гел сайын монда утыралар да. Аларны нәрсәгә өйрәтәсең, өлкән бала буларак? Син бит инде гаиләдә өлкән ул. Әти-әнинең уң кулы. Инде, суда бар. Без гел бергә уйныйбыз, шулай музыка тыңлыйбыз, мультиклар карыйбыз, төрле фильмлар. Менә шулай гел бергә инде. Әти-әниләрең нинди алар? Безнең әти-әниләр, алар бик әйбәт кешеләр, без аларны бик яратабыз. Алар гел безгә мотивация бирәләр. Шулай әйдә, улым, әйдә, кызым, әйдә. Менә шулай нык яратабыз без аларны. Үндәп кенә торалар инде, тырышырга дип, эшләргә дип. Шулай. Үпкәләмисеңме соң? Үпкәләгән вакытлар булмыймы? Балаларны да миңа карага кушалар, укырга да барасы бар дип. Юк, беркайчан да шулай булмады. Без әти-әниләр белән бер сүз гел. Ничек тәрбияләргә икән замана балалары? Үземнән килгәндә, үземнең фикерем минем. Барыбер әзрәк катырак торырга кирәк. Бар бит теге кунут и пряник дигән әйбер. Ана шундай әйбер бәлки дөрестер дә ул. Шама белән. Шама белән. Ул бит баланы һәр секунд саен иркәләп, бөтен нәрсәне сораган алып бирә башласаң, ул җилкәңә менә утырган күрмәй дә, сизмәй дә каласың. Терсәк якын да бит эшләп булмый гаиләләргә мөмкин. Шуңа күрә менә шул моментларны теге ышкындырмаска кирәк дип уйлыйм. Әле менә кичә генә улым белән шуның турында сөйләшеп утырдык. Ул да нык килешә минең фикер белән. Ул бит инде әти буласы кеше. Җиткән җегет. Бүгеннән хатынлап кайтса, беренче әйтеп булмый. Синең киңәшләргә колак салама, ул яшүсмерләрнең бит әле җегетләрнең үзләренчә фикер йөртү. Теге яшьлек максимализмы дип тә әйтәбез бит инде. Булды бер переходный возрастный. Һәрбер баланы кылай инде, әзрәк ана шул моментны, шул вакытны ышкындырмаска кирәк. Мин беликидән гел үзем белән йөртәм. Белмим, дөрес ясадыммы икән, дөрес түгелме икән, но менә бүгенге көндә инде теге бүтән яшьләр белән чагыштырганда дип әйтәм инде, теге мактау булмасын. Но Аллаһка шөкер, теге мин уйлау буенча дөрес юлда бара. Менә үзем белән йөртәм дидең. Кайларга йөртәсең син аны? Ничек йөртәсең? Үзең белән гел ияртеп йөрисеңме? Чөнки гастрольләре дә бар бит әле аның. Гастрольгә йөртмәйм инде. Менә мондый эшләргә әйтик, менә баяндырымларга барганда да үзем белән ятик өйдә белик чагында калдырып булмыйдыр. Шуннан мин йөртә башладым. Аннан соң спорт залларга бергә йөрибез. Аннан соң хәзер үзем теге менә төрле чыгышлар ясарга туры килә бит инде мәҗлесләрдә, ниләрдә. Мин аны үзем белән ияртеп алып барам, аның белән җайлымы я, мин пока килеп туктаганчы машина белән ул әйберләрне кертеп куя, флешкасын бирә, аның җаен белә, видеога төшерә. Шуңа күрә эшләү минем өчен булса, өйрәнү аның өчен. Тәҗрибә үзенә. Бала урамда йөрмәсен, аны гел нәрсә белән булса да интерә кирәк, занимать итәргә кирәк дип әйтәйек инде. Шуңа күрә музыкаль мәктәбе дә кирәк аның, физкультурасы да кирәк, рисованиесе да, бүтән илләрдә. Аннан соң үз юлын әкренләп үзе сөйләй ул аны. Теге түгәр генә менә син врач буласың дип кенә алай гына булмый. Балага үзенә дә ни бирә кирәк. Сөйләү мөмкинлеге. Әтиең тәяпсәнрәкме, әниеңме? Минемчә әнием. Әнинең ачуын нәрсә чыгарырга мөмкин? Менә мәсәлән мин өйгә килгәч, любой киемне ташлыйм монда, ул сразу
Кошушыга инде. Әйе, нәрсәгә шулай алып куй инде. Менә шулай. Чисталыкка бөхтәлеккә өйрәтә инде. Әни кешенең шулай һәр нәрсәгә игътибарын җиткерә алуы тәрбиянең нигезе. Бер генә ишарәне дә күз уңыннан ышкындырырга ярамый. Баланың һәр гамәленә мәгънә салынган. Я ул әйләнә-тирәгә сорау, ниндидер үпкә, мәшәкать, я үз эшендәге борчулары булырга мөмкин. Менә шул гамәлләргә юнәлеш биреп өлгерергә кирәк. Бу нисбәттән спорт, сәнгать иң яхшы чара. Раушания профессиональ музыкант буларак, үз балаларына гына түгел, музыка мәктәбендә дә тәҗрибәле укытучы. Әмма бу аның сәләтләренең бер канаты гына. Хуҗабикәнең матурлык яратучы күңеле йорт мәшәкатьләренә дә ниндидер бер нәзакәтлелек исти. Сәләтләр дигәннән ул кул астында булган ризыклардан гаиләсен сөендерерлек сыйлар әзерләргә дә оста булып чыкты. Бу эшкә якыннарын да тарта. Сезнең Казанга күчүнү ничегрәк булды? Әйдә шуны да сөйләгә әле. Тамашачыларга да кызыклы булыр, миңа калса. Казанга килеп эләгүнең сәбәпчесе ул бүгенге мин шагыйрьче Салават абый Фаткатинов. Ул вакытларда безнең битендә аны исенә шугына бер хыялы Салават абый белән. Анасын ниндидер бер концерттамы, бәйрәмдәме күрешеп, без сөйләшеп нитеп торып, ана шунда мия тәкъдим итсәдә ул ничә Казанга килмәйсең, ни дип. Үзенә чакырды инде. Әйе, үзенә килеп, тәкъдим итсәдә инде килеп китәсең килмәйме, ни дип. Ул елны килеп чыкмады безнең. Ничәтер күрешеп, хотя теләк бар инде, потому что койдан да Салават абыйда эшләү бит инде ул иң зур дәрәҗәнең берсе дип без шутлайдык. Икенче елны менә Аллаһ Тәгалә ризалыгы белән барыбер шулай нитеп Салават абый чакырып, ана шулай килеп монда урнаштым эшкә. Гаиләне алып килдеңме, әллә башта? Иң беренче йөреп кенә эшли башладым мин бер ел, аннан җайлап, әкенә байланып күчердем инде. Шәйховларның тормыш чорындагы бу борылыш уллары Әмир өчен сабый чакның якты истәлеге булып кирип калган. Илфатның үзенең дә бала чагындагы хатирәләренең иң кадерлесе гаиләсе белән бәйлеләре. Без әтиәниләргә концерт оештырып, концерт куядырык. Апалар белән анда ул вакытта афишалар ясап инде. Шул менә бүген 8 мартка әйтәйгәндә Яңа елга бүген концерт була, билет бәясе шулай итеп полный җырлап, нитеп концерт куядырык. Тальянга мәхәббәт ничә яшьтән башланды? Гармоннарга? Гармоннарга безнең ул вакытта тальяннар ниләр уйный гой, әтинең мәрхәмәтенең баяны бар, ул баян булгач. Ана шул баяннан башлады инде, идәндә торган килеш теге тарткылап, нитеп бар өйдә торгач бит инде ул вакытларда бит инде теге интернет заманнары түгел, кызык ниләр юк. Телевизорда бит сәгать төнге 12 чакылмана күрсәтә 2 канал. Ана бөтен кызык шул баян кала инде, уенчыкларда укатым югы ул заманда. Ана шуннан кызыгып киткәнмдер инде. Күңелеңә якын ки. Ки халык көйләре минем, халык моңлы көйләр. Сөйләгәнчә уйнап күрсәтик. Хәтта елмайып та куйды Илфат. Күңел күтәрә инде. Шулай әңгәмәләр кырганда нык дулкынланасыңмы? Мин дә бит адәм баласы. Дулкынлык бар инде, ансыз гына булмый. Ул теге дулкынламасаң, көйләмәсәң, сөенә белмәсәң, җаның юк дигән сүз бит инде. Шуңа күрә һәр адәм баласы сөенергә дә, дулкынланырга тиеш. Сәхнәгә чыкканда да шулай. Иң беренче менә җырда иң теге дулкынлану шунда инде ул. Анасын киреп китәсең аның җаена, энергетика ни буенча халыкка. Әле дулкынламай чыккан юк әле. Тормыш җырындагы дулкынланулар исә башка мәсьәлә.
Аның ир белән хатын фақат икесе генә белә торганнары да була. Дуслар белән бүлешерлекләре дә бар яшәештә. Дуслар дигәндә Шәеховларның еллар дәвамында аралашуны матур гадәткә әверелдергән гаилә дуслары шактый. Без килгән көнне Раушания белән Илфатның мәхәббәтләре бөреләнгән чакның шаһиты Илшат Вәлиевның хәл белергә кергән мәле иде. Kaplansa tanığa Mutbul sinigine Tiksini canıma da Bir şekrime Sağışka bunga Canımda tiksin Tiksini canıma da Илшат, шушы җырдагыча микән Илфат белән Раушанияның мәхәббәт тарихы? Җырдагычадыр, чөнки Илфат белән инде без 1996 елдан бирле бергә иҗат юлында гына түгел, тормыш юлында да, чөнки без бергә тулай торакларда яшәп, инде студент еллардан ук таныш дустбыз, бер бүлмәдә тордык. Һәм шул вакытта мин аларның Раушания белән танышкан мизгелләренә хәтле барысында хәтерлим. Аларның төрле мизгелләрен хәтерлим. Алар без бит инде артист һәрвакыт юлда, һәрвакыт ниндидер шит кешеләр янында йөрибез, һәрвакыт төрле танышулар. Шуңа күрә егет белән кыз арасында да, ир белән хатын арасында да төрле хисләр булырга мөмкин, көнләшү дә булырга мөмкин бит. Шуңа күрә аларның мәхәббәтенә мин чынлап үземне шаһит дип әйтә алам. Алар һәрвакыт тату булып бергә яшәүләренә мин бик шатмын. Аларның йортында мин һәрвакыт яхшы кунак. Менә аларның гаиләсеннән үзеңнең гаиләгә үрнәк итеп алырлык нинди сыйфатлары бар? Гаиләнең беренчедән Илфат ул миңа караганда бик нәрсә дип әйтәләр аларны, педантичный диләрме, менә әйләнә тирә мөхиттәге әйбергә. Аның һәрбер әйбере затлы, ул һәрвакыт тиге ниндидер матур әйбергә кызыган, ниндидер сувенирлармы җыямы, ниндидер менә аның өендә дә тальяннар, гармуннар, аңардан башка ниндидер аның шәй эчә торган савытлары да һәрберсе ничектер икенче төрле. Менә шундый яктан үрнәк итеп алырлык әйе. Дуслары Илфат тәмле итеп яши белә ди. Бу һәр нәрсәнең төгәл, камил булуын кайгыртырга омтылуда. Йортында, репетиция залында, сәхнәдә, барысында җентекләп барлы Илфат. Хатыны Раушания дә бу яктан иренә охшаган. Өйләрендә тәртип урнаштырума, балалары белән гади генә тыелган конкурска әзерләнүме, энәсеннән җибенә кадәр уйлап, гаиләдәге һәркем уртак эшкә үз өлешен кертә. Казанда тагын якын кешеләрең бармы дигәч, Илфат Шәехов миңа син дип җавап бирде. Әлбәттә, бу шаяру катыш әйтелгән сүз, әмма аларның йортында һәркем көтелгән кунак икән. Без моңа инде бүген аралаша торгач инандык. Кунаклар бик еш киләме, Илфат? Һәм кунаклар кабул итәргә вакытың каламы гастрольләр арасында? Күңел киң булса, хатыны ашарга пешереп торса, безнең ишекләр гел ачык. Монда иң авыры Раушаниягә инде әйеме әзерләп өлгерәсе бар бит. Кунаклар килә дигәч, тиз генә әзерли торган ризыклардан нәрсәләр сезнең гаиләдә? Шәй. Тагын. Менә күрәмен бик матур итеп, шушындай татлы ризык әзерли икән. Эшләгәнен хәтта кызыксынып карап күзәтеп тордык. Теге нервысын тынычландырырга кирәк булса, хатынныкы маңа әйтергә кирәк. Бара торт пешерәләр дип менә. Ул шуның белән аның бер хоббисе инде ул, аны кары интернеттан өйрәнә, төрле тортлар, ниләр эшләп, дусларга, якыннарга, үзебезгә, главное бөтен ниләрне алып бирсәң. Тынычландырамы пешерү? Иә, тынычландыра. Илшат, инде син Илфат белән иң ничә ел ир туганы кебек яшәгән кешеләрнең берсе булып чыктың бит инде. Әйе. Менә шундый кызыклы хәлләр булдымы? Гаилә корып яши генә башлаган вакытта, анда бит инде хисләр дә дулаган вакыт була.
Нәрсәдер аны аңлап та бетермисең, нәрсәгәдер колак та салмыйсың. Аларның иң кызык әйбере шул, шуннан да үзе әйткән кебек, аларның ишекләре һәрвакыт ачык. Аларга килсәң, шоколады да бар, менә җиләкләре дә бар, тортлары да бар. Минем өчен ул бик кызык хәл. Без бит инде дөнья куабыз, кай вакыт өлгермибез ашарга, пешерергә тиз генә. Аларда һәрвакыт ниндидер Хуҗабикәнең уңганлыгы инде бу. Бәлки хуҗабикә уңганлыгыдыр, ансы да бардыр. Аннан Илфат ул шәй корты. Шәйсез тора алмый. Юлга чыксак, без су эчәсе килсә, нәрсәдер лимонадтыр, нәрсәдер кока-коламы сатып алабыз икән. Илфат андый әйбергә беркайчан да акча сарыф итми, аның һәрвакыт бакчасыннан җыелган алмалардан, ниндидер сливалардан ясалган, үзе ясаган компотлары бар. Термосында аның үзе ясаган шундый тәмле, сөтле яисә үләннәр белән завар ителгән шәй. Матур яшәргә тырыша инде ул шундый. Менә шул 700 граммлыгына термосың. Шул менә гастрольгә чыккач, бөтен коллективка җитә шул шәй. Менә Илшатның тагын бер сүзе булды, тәмле яшәргә ярата ул дип. Тәмле яшәү нәрсә икән соң ул, Илфат? Тәмле яшәү иң беренчедән хәләл ризык дип шутлайм мин. То есть хәләл үз көчең белән тапкан бәрәкәтле малың, бәрәкәтле ризыгың булса, ана шуннан да тәмле сөйгән дә аның. Аның артыгы кирәк түгел. Адәм баласына күп түгел, менә аны биликенә курып куясың, ул 40 кешегә җитә, 30 кешегә дә җитә. Иң мөһиме аның тәмен белергә кирәк, күрә белергә кирәк. Бала чакта менә шулай табын тирәле җыелып утырулар сезнең гаиләләрдә, Рошаниядә, сездә бар идеме? Безне якын китермәйләр нидә. Уллар отырган җирдә тик куялар, аерым эшләп куялар инде өстәлне. Балалар өчен. Бала якын китермәйләр. Ул вакыттан шәптер ярмагандыр инде. Яни кашырып кына беренче алып бирәдер инде. Уртак табыннан инде. Ә сездә ничек иде, Рошания? Шулай ярамай даже өстәл кырына килергә. Әни җырлый дип әйттең бит әле, Илфат, әйеме, бик матур итеп. Табынатларында җырлау бар име, менә хәтерлисеңме андый мизгелләрне? Әти баянис булгач бит инде әнине гел җырлатадыр. Яни үзе дә бик җырларга ярата. Бүгенге көнгә кадәр җырларга ярата. Җырлату дигәннән сезнең гаиләдә кем-кемне җырлата? Рошания синеме, син Рошаниянеме? Җырлату бер-береннән андый не юк, менә киңәш сорау андый бар. Менә мин монда аранжировка эшләсәм дә, иң беренче хатынга бит. Юк, монысы җыр турында әйтмим, мин тормыш җыры турында әйтәм. Әйе. Кем күбрәк җырлата икән? Кайсыгыз кемне? Мин Рошанияны җырлатсам, ул мине бит. Безнең тормыш шулай бара. Сезнең гаиләдә Шәйховлар гаиләсе өчен нәрсә икән ул гаилә учагы? Гаилә учагы минем өчен бер-береңне аңлау һәм ярату. Минемчә, гаилә учагы ул бер юлда булырга һәм бер-беребезне аңларга. Илшаттан да сорап инде. Гаилә учагы ул бер-береңне нинди мизгелдә дә һәрвакыт кабул итү, бер-береңне ишетә белү, тыңлай белү, ниндидер кимчелек эзләмәскә һәрвакыт. Нинди бар шундый итеп кабул итеп яратырга кирәк. Бары тик яратырга кирәк бер-береңне. Минемчә шул гаилә учагы. Минемчә инде җырдагыча көй белән сүзе туры килә икән. Ана шул гаилә учагы була инде ул. Бер-береңә хөрмәт кирәк, аңлау кирәк. Гаилә дуслары авызыннан Илфатлар гаиләсе тәмле итеп яши ул дигән сүз яңгырады. Тәмле итеп яшәү нәрсә икән соң ул? Әлбәттә, ул якыннарының сау-сәламәт булуы, табында хәләл бәрәкәтле ризыкларның булуы һәм иң мөһиме шушы ризыкның тәмен татырлык, уртаклашырлык хәләл җефетең булуда. Менә шундый тигез, матур гаиләләр белән күрешү насыйп булсын иде безгә алдагы гаилә учакларында, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Мин инде бүген иҗат төркем исеменнән сезгә рәхмәтләремне җиткерәм. Һәрвакыт шундый тәмле булсын сезнең тормышлар. Безне ихластан кабул итеп, вакыт табып җыелганыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Амин, рәхмәт үзегезгә, шулай исәнлектә
матур итеп күрешеп торырга язсын. Амин, шулай булсын.